Рустем Файзович, хәерле кич. Бүген без җыелдык татарлар штабында. Сез аның оештыручы. Без сезгә бу штаб өчен бик рәхмәтле. Әйтегез, нинди кешеләрне сез штабта күрергә телисез? Ну, оештыручы мин түгел. Штабны оештыручы Фикърәт Әхмәтҗан Табеев 92 елда. Мин инде 97-дә аларга килеп, шул яшьләр буенча штаб оештырдык, аның канат аркасында. Без инде менә монда җыелабыз, безнең ике максат. Беренчесе, менә без бит татарлар гына түгел, монда православный татарлар бар, чуваш, удмурт, марилар, барсы да безгә киләләр. И Табеев кебек безнең инде максат аларны менә карьера буенча, личный рост буенча менә шулай итеп аларны инде ничектер алга булышырга. Менә алар профессия буенча, личностный рост буенча менә шул безнең максат. Икенчедән, безнең инде шул татар телен сакларга, татар груф гадәтләрне сакларга, шул инде менә кич буе мин әйтәм, әйдәгез инде татарча сөйләшәйек. Татарча сөйләшәйек. Әзрәк сөйләшәләр дә урысча. Но менә без кич буе татар җырларын җырлайбыз. Татар биюләрен биебез. Тырышабыз татарча аралашырга. И менә безнең инде максат шул менә һәрбер кешенең рухын, иманын, татарлыгын уятырга. Уятырга да алар татарча уйласыннар, татар телен сакларга, үзара сөйләшсеннәр. Ничек менә ул татар телен безгә килгән, киләсе буыннарга тапшырырга безгә. Менә шуның турында без уйлыйбыз да, шуңар монда җыелабыз. Мин бу бинада күрдем матур кызларны, матур егетләрне. Алар үз арасында русча сөйләшәләр. Минемчә, бәлки алар бик шәп татар телене белмиләр. Менә монда бит Мәскәүдә Казан татарлары гына түгел. Монда Мордовия, Пенза, Нижгар, Ульяновск. Менә алар мишәрчә сөйләшәләр дә, кайбер кеше уңайсызлана мишәрчә сөйләшергә. И күбесе менә татарча бик яхшы белми. Дөрес әйтәсез, шуңар әйдәгез бергә сөйләшәйек, үзенчә өйрәнәйек, шулай итеп инде менә татар теленә күчәйек. Менә шуңар инде без монда җыелып, шуның турында сөйләшәбез. Сез һәр вакыт монда чакырасыз төрле кешеләрне. Аларны сез каян табасыз? Менә штаб ул ничектер андый кызык, шундый иштәлекле фикер йөртә торган кешеләр, шундый кешеләр алар үзләре табыла. Менә Табеев вакытындан алып инде монда бит бөтен правительстволар, силовой структуралар, менә допустим, безнең монда штабта оештырдылар партия Медведь. Оннан соң булды партия Единство. Ул бит бездә штабта барлыкка килде. Оннан соң Единая Россия булды инде. Шулай итеп менә штаб күп нәрсәләр монда була инде. Бик кызык дәрәҗәле кешеләр монда җыела. Шулай итеп инде менә шундый безнең планнар. Бик зур тагын игътибар без бирәбез мусульманство. Менә безнең 20 көннән башлада ураза ае, да. Менә без аның менә ураза нәрсә ул ураза? Менә аның иштәлеген, фикерен, ният нинди булырга тиеш. Нәрсә турында уйларга ураза вакытында. Менә шул хыяллар, өметләр, алар бүтәнчә булырга тиеш. Шуңар менә безнең аша ел сайын 250-300 кеше ураза тота башлый, и безнең аша ел сайын 250-300 кеше намаз укый башлый. Менә без монда хәзрәтләрне чакырабыз. Алар инде шундый өйрәтәләр, җегетләр, аңа сорауларга бирәләр инде җаваплар. Шулай итеп менә без мусульманствога бик зур игътибар бирәбез. Ураза ае килеп җитә. Сез монда һәр елны ифтарларны уздырасыз. Күпме кеше монда җыела?
Ну, монда бит менә 200 метр бина безнең. Монда җыела 100 кеше җыела инде. Менә без былтыр монда үткәрдек 10 ифтар. Менә монда штабта 4 ифтар без үткәрдек монда Альбир хәзрәт кырыенда инде. И аннан соң 2 ифтар үткәрдек Татарстанда. Менә без соңгы 3 елны соңгы 3 ел без җыябыз Татарстанда менә шундый семьялар бар да, әти-әниләр, хатыннар, кем СВОда үзенең туганнарын югалткан кешеләр. Менә без аларны җыеп инде, беренчедән алар үзара танышалар, сөйләшәләр. Шул ифтарга безнең инде шундый фикер быел 4нче ел. Менә без җыябыз бөтен шундый әти-әниләрне, хатыннарны инде, СВО җегетләрен, шундый менә без ифтар үткәрәбез. Менә быел да шундый план бар. Siz bu binada gına jıyılasız, belki başka урыннарда да. Ну, менә без бик яхшы безнең элемтә Альбир хәзрәт белән. Ул монда кырыйда гына, без аның белән инде бер 13-14 ел бик яхшы безнең тыгыз шундый аралашу, алар безгә хәзрәтләр җибәрә, без аларга барабыз. Менә без бер ифтар үткәрәбез Московская областька инде. Значит, шуларны җыябыз. Аннан соң без үткәрәбез 2 ифтар тюркский халыкларга. И тагын бер ифтар без ел сайын үткәрәбез башкортларга, башкорт яшьләргә. Шул менә 4 ифтар, тюркский 2, башкорт. Менә аларга без аларны җыябыз. Алар да үзара сөйләшәләр, танышалар. Шулай итеп менә шундый эш алып барабыз без, бөтен тюркский халыклар, башкортлар менә біз бергә булырга тиеш бу зур шәһәрдә. Татар штабында төрле бәйрәмнәр уза. Сезнең үзегезнең иң яратканы нинди? Ну, менә ничектер безнең бик күңелле үтә Яңа ел. Ondan соң инде без 8 март җыелабыз инде, кызларны котлыйбыз. Җегетләрне котлаганда бәйрәмнәр инде. Ну, иң кызык, иң күңелле, иң көтеп алган минем туган көндер. Әйбәт, бик әйбәт. Сабантуй? Ну, Сабантуй безнең ул без бик зур, шуңа да игътибар зур. Без Сабантуй безнең федеральный Сабантуйлар күп. Авыл Сабантуй, шәһәр Сабантуй, шахтерский, Турциядә южный, европейский. Без Мәскәүдән бүтән нигәдер бер кеше аларга җөрми. Менә безнең 25 миллион трамында. Татарлар күп. Ә менә федеральный Сабантуйларга без инде 20 елдан да күп җөрибез. Бер Сабантуйны Борснада җөрибез менә. И анда без беребез басып торабыз инде Мәскәү дип. Шуңар инде без Сабантуйны күбрәк менә шул федеральный Сабантуйларга барып, анда кешеләр белән аралашып, танышып, безне күп кеше бик анда хөрмәт итә, безне беләләр, безне таныйлар. Менә мин барамын Сабантуй федеральныйга, күп әти-әнисе килә миңа инде. Безнең бит менә Россиядә бар 25 шундый шәһәрләр, койда татарлар тора 30 миллион, 25 миллион, 50 миллион, 100 миллион. Менә шундый шәһәрләр безнең 25. Астрахань, Оренбург, Самара, Уфа, значит, шундый шәһәрләр инде. Ульяновск. Менә шул шәһәрләрдән без монда Мәскәүдә оештырдык якташлар. Якташлар, менә шул татарлар, якташлар Мәскәүдә торган, аларны барсында без җыеп, шундый якташларны без монда тоже җыештырабыз, бергәләштерәбез. Иртәрәк бүген сез әйттегез, сезнең YouTube'тан, сезнең видеолар YouTube'та 100 мең просмотр җыя. Кайсы башка социаль шелтерләрдән татарлар сезнең турында беләләр? Ну, ул бит менә бердән без бит инде 28 ел менә безне беләләр, безне таныйлар. Менә безне YouTube'та гына түгел. Менә бөтен шелтәрләрне алгач, көнгә 100 меңнән дә ким булмай. Без аны анализ ясайбыз. Менә безнең 4 канал YouTube бар.
Шунда безнең 10 меңнән дә күбрәк роликлар. Алар мусульманский, алар татарлык инде саклау буенча. Шулай иттереп безнең Instagram, Контакт, бөтен челтәрләрдә дә безне карайлар, кызыксына кеше. Безне күп карай Средняя Азия кешеләр. Безне бик күп карай Уфа, Башкирия, анда бит 1 миллион татар бар. И менә бик җыш безгә язалар. Бик кызганыч шундый комментарийлар чит ил татар, Европа татарлары, алар инде менә татар телен кызганалар, сагыналар, безне карап менә кайберсе телевизор кырыенда, телефон кырыенда утырып, алар үксеп җылайлар, үзенең туган авылларын, туган милләтне, туган җырларын шуны искә төшереп инде җылап утыралар, безне карап. Сезнең тел һәм дин саклау өчен бик зур рәхмәт, ул изге эш.